Buna bugünkü matur köndә үзебезнең әтиәниләрнең шушындый күтәренке рухта булулары белән һәм үзебезнең балаларның шундый матур итеп зур теләкләр белән лагерьга җыйнуларына куанам. Ни өчен дигән вакытта бу безнең бердән-бер туган як лагере татар телендә алып барыла торган. Минем хыйларымнан берсе ул футбол уйнап кайтырга, кыйнап чыгасым килә һәм бик күп дуслар белән дуслашырга, шул лагерьдан бик яхшы кайф белән кайтасым килә. Һәм безнең бу лагерьда барлыгы 140 бала ял итәчәк. Алар үзләренең инде вожатый апалары һәм абыйлары белән бергә булачак. 18 көн дәвамында Заря лагерына барып, шунда ял итәчәкләр иншалла. Без бу сменаны ишеттек тәген сразу икенче көнлек звонить иттек. Балаларыбызны мөселман лагерына җибәрәсебез килде. Әзрәк әдәплелеккә өйрәнсеннәр дидек. Татар догалар өйрәнәләр диделәр. Догалар беләләр инде әзрәк кенә. Намазлар өйрәтәбез дип әйттеләр диде. Әнием җибәрик әле дип кыз киңәште. Бу татар мөселман группасы оешканга без бик шат. Һәм монда инде безнең программа буенча иң беренче әлбәттә балаларның рухи яктан, физик яктан шыгылларын тотып төзелгән программабыз һәм әлбәттә безнең инде шушы махсус юнәлешле лагерь буларак ул безнең дини якны да күздә тота. Шулай булгач рухи, әхлакый тернәкләндерү лагере дисәк тә була. Туган телебезгә игътибар безнең һәр программаның үзәгендә тора. Ни өчен дигән вакытта, чөнки туган телебезне ярату, ул безнең динебезне ярату, халкыбызны ярату кебек зур мактаулы һәм инде саваплы эш дип әйтәсем килә. Һәм менә без инде әтиәниләр белән бергәләп шушы программаны әзерләдек. Аларның да теләкләрен искә алып әзерләдек. Инде монда мастер-класслар да бик күп булачак. Монда төрле инде конкурслар да булачак. Рухи яктан да, интеллектуаль яктан да, физик яктан да шуныгы буенча спорт ярышлары да, спорт программасы буенча да безнең инде эшләр алып барылачак. Шуңа күрә әйтәсем килә, бик нык әзерлек белән инде яңа еллардан соң ук башланган әзерлек белән үткәреләчәк бу лагерь. Көннәр бик матур торып, менә шушы 18 көндә без инде балаларыбызга мәңге онытылмаслык күңелләрендә тирән итеп уелып калырлык матур ял оештырырга тырышабыз. Илебездә, бөтен дөньяда шушындый авырулар булган вакытта безнең әти-әниләр белән очрашулар да тыела. Балалар безнең кергәч шунда 18 көн буена үзләренең абыйлары, апалары белән генә булырга тиеш булалар. Алар моны белеп керәләр, алар моңа әзер. Узган елны безнең лагерь шушы сәбәптән була да алмый калды. Быел инде шушындый мөмкинлек булганлыктан алар бик шат. Әлхәмдүлилләh, без барыбыз да менә югары күтәренке анда кайф белән бүген инде шушы балаларыбызны хәзер сәгать 9-да шушыннан озатачакбыз. Инде Аллаһ Тәгалә насыйп итеп шулай оештырып чыгарга, матур гына бер теге күңелсезлекләрсез генә тәмамларга насыйп булсын. Һәр кайсыбыз да исән-сау булсыннар, бәхетле булсыннар. Шәфкать мехрибанлы булсыннар балаларыбыз, аныкларыбыз. Аларга инде хәерле яллар телибез, матур итеп үткәрергә насыйп булсын һәм әйткәнемчә инде бу күңелдә уелып калырлык бик матур тәэсирләре белән күңелдә калсын бу лагерь. Довольно?